16 октябрь Челябі шәһәрендә Муса Җәлилгә һәйкәл ачылды. Җырлап үттем данлы көрәш кырын, җырлап килдем тормыш языма. Соңгы җырып палач балтасына башны тоткан килеш языла. Җыр өйрәтте мине хөр яшәргә һәм үләргә кыю ир булып. Гомерем минем моңлы бер җыр иде, үлемем дә яңгырар җыр булып. Снять полог, скрывающий памятник. Друзья, на ваших глазах происходит это историческое событие. Памятник в центре Челябинска. Этот сквер теперь будет также носить имя великого поэта. Ура! Bugün Kınyak Ural yerinde bir zor bayram. Önceden bütün ilmin tübeklerinde yaşamışı milletleşlerimizden biri de vekiller yıldır delegasyalar geldi. Bu ilde ilk bilen proyekt Çelebi yerinde bu bizim varımızda da bilep algan bu proyektlerden birisi Tatar Kızı projekti. Şuna istep birdeki milletleşlerimiz bu şatlıklı vakıgaga yanıdan bir ismir verip Musa Җәлилгә yüz heykel açu tantanasını uyuşturup alganlar. Этому памятнику почти 50 лет. Этот памятник оказался когда-то невостребованным, хотя был создан величайшим скульптором. Нет второго такого памятника, который был бы создан скульптором уровня Бакиюр Манче в отношении Мусы Җәлиля. И очень важно, что мы сумели не только отдать дань памяти Мусы Җәлиля этим памятникам, но и великого скульптора Бакиюр Манче. И его творение нашло свое место. Вот нет слов благодарности вам всем, и организаторам, и тем, кто участвовал в установке памятника, и всем, и городу, за то, что вы так храните память моего отца. Спасибо. Аннан соң Муса Җәлил исемендәге мәктәптә очрашу узды. Musa Җәлилнең кызы ул шушындый ук әтисенең эшләрен, әтисенең рухын дәвам итүче зур улы шәхес. Менә шушындый заманда Муса Җәлилләрнең батырлыклары яңадан ничектер калкурак булып күренгән заманда яшибез. Бу барыбыз өчен дә бик бәхетле заман. Инде милләтебез өчен менә Çelebi җирендә, Çelebilәр дә ниһаять шушы Муса Җәлилне зурлап, милләтебезне тагында көчәйтү, зурайтып күрсәтү белән үзләре тарихка керделәр дип саныйм мин. Кич белән Трактор боз сараенда Татар кызы 2015 бәйгесенең финалы узды. Концертны карарга 7000 артык кеше җыелды. Менә ниһаять ул көн җитте. Мин бик шат. Без бик нык әзерләндек. Атна буе биергә, матур итеп йөрергә, һәрбер үзеңне кыю, елмаеп торырга безне өйрәттеләр. Җиңү түгел, ә катнашу мөһиме. Хөрмәтле дуслар, бөтен чакырылган кунаклар. Президент Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов исеменнән барыгызны да монда бу матур бу сараенда чын күңелдән котлыйм һәм зур сәламләр тапшырам. Конкурс особый, конкурс уникальный.
Не только потому, что всероссийское, не только потому, что более 11 субъектов представлены сегодня здесь. Он уникален в первую очередь, потому что в этом зале вы, более 7 тысяч зрителей, которые приехали сюда из разных уголков не только Урала, но и всей большой России. Хәерле кич, кадерле дуслар, хөрмәтле милләттәшләр, ерактан килгән кунакларыбыз. Чиләбе шәһәре сезне зур бәйгегә җыйды. Моңа мин бик шат. Сезне бүгенге бәйрәмебез белән чын күңелдән тәбрик итәм. Татар дөньясының игътибары бу минутларда Чиләбе каласына төбәлгән. Бүтәнчә мөмкин түгел, чөнки биредә милләтебезнең бу дөньядагы гүзәлләре җыелган, халкыбыз җыелган. Мин бөтен Татар конгрессы исеменнән Чиләбелеләргә зур рәхмәтләребезне ирештерәм. Чөнки сез 5 елдан бирле менә шушындый чараларны уздырып, татар дөньясына бик гүзәл яңа бер проект бүләк иттегез. Бу проект быелгысында бөтен Русиянең төбәкләрендә инде үткәрелә башлады. Биредә күреп торасыз, 10-дән артык төбәкләрнең вәкилләре, гүзәлләре җыелган. Киләсе елларда әле бу конкурс Иман Камил Русиянең бик күп төбәкләрендә һәм чит илләрдә яшәүче милләттәшләребез арасында да киң таралыр һәм бу дөньяның бөтен илләренә таралып, татарның яңа бренды булыр. Шундый зур конкурста катнашуыма мин бик шат. Барчагызга да бик зур рәхмәт. Пермь краеның Бордай район халкына, әлбәттә әти-әниемә, шул зур конкурсны үткәргән, оештырган кешеләргә бик зур рәхмәт. Барчагызга рәхмәт.